Теләші районы Баландыш ауылы Сабан туйы майданында түгәрәк уен плюс Теләші газетасы бәйрәме булып узды. Район газетасына язылышчылар арасында лотерея уйнатылды. Иң зур бүләк бузау иде. Бәйрәм башланыр вакыт җитте. Майданның төрле якларына сәүдәләр белән килүчеләр тизелгән. Ниләр генә юк монда. Җаның теләгән һәр ризыкны табып ашый аласың. Балаларга уен майданчыклары, фотозона булдырылган. Шунда ук районның төрле авылларыннан килгән фольклор ансамбльләре чыгыш ясарга әзерләнә. Теләші районында татар, рус, крәшен халкы дус тату бердәм яши. Бәйрәмнәрне дә бергә үткәрәләр. Майдан уртасындагы үйем-үйем бүләкләр район газетасына язылучыларга, уеннарда катнашучыларга әзерләнеп куелган. Әйе, бүген бирегә кунаклар да бик күп чакырылган. Район хуҗасы үзе дә килгән. Хәбәр керде. Газетаны бер генә чыгарырга дип. Мен башка бу яшел чыккан шикелле булды. Берничек тә бер генә булды. Атна 2 мәртәбә булды һәм булачак. Һәм инде аның менә үзенә күрә шундый чаралары бар. Редакторыбыз яшь, бик өлгер дип әйтәсем килә. Алга таба тиражның 1000-дән дә киметмәсе өчен төрле чаралар уйлап таба. Хәтта инде менә лотерея дип сөйләшәбез. Бузауга кадәр барып җиттеләр. Менә шушы түгәрәк уенны 2 ел уздырабыз. Алдагы елларда уздырачакбыз. Бигрәк тә бу безнең milli oyunlarımız, gırıf-гадәтләребезнең içine кертеп, bu Сабан туй түгел, әлбәттә бу. Эш шундый үзенә күрә, чакырда күрше-тирә районнарны, шулай ук Татмидияны, миңа калса бергәләп безнең язучыларыбыз белән, пресса белән, шулай ук анда эшләүчеләр белән бергәләп яшәргә кирәк. Халыкка үз вакытында оператив мәгълүматларны җиткерергә кирәк. Бүген район газетасын зурлыйлар, аны данлыйлар. Район ел язмасына язылырга чакыралар. Бүгенге булгавыр заманда игелекле, кирәкле, мөһим эшне башкара алар. Халыкка кулга тотып укый торган район газетасы гадел, дөрес, җанга якын басма кирәк. Менә аны саклап калу өчен шушындый бәйрәмнәрне үткәрү бик күркәм эш. Узган елда шушы форматта түгәрәк уен форматында Баланш авыл җирлегендә ясаган идек. Быел дагы шул форматны дәвам итәргә уйладык. Халыкка әз булса да бәйрәм рухы тудырып, халыкны әз генә ял иттереп, газетага яздырып, һәм инде төп бүләгебез безнең язылучылар арасында бузау, аны уйнатып, төрле күмәк уеннар, милли уеннар белән шушындый бәйрәмнәр оештырырга булдык. Минем бик зур рәхмәтем әйтәсем килә үзебезнең Татмедиа акционерлык җәмгыяте җитәкчелегенә, Садыков Шамил Мөхәммәтовичка һәм шулай ук безнең Теләші муниципаль район башлыгы Хазипов Нәҗип Накыйповичка, чөнки аларның ярдәме, аларның теләктәшлеге белән генә без бу чараларны уздырып киләбез. Алга таба да булар инде дәвамлы булыр дип ышанып калабыз. Казаннан блогерлар рәсемнәре төшерелгән зур мотор автобус килүе дә күңелгә хуш килде. Ялкын журналы мөхәррире Илназ Фазуллин җитәкчелегендәге блогерлар майданга бик тиз таралдылар. Монда яшүсмерләргә, яшьләргә үзләрен блогерлык юнәлешендә сынарга өйрәтәбез, аларга төрле белемнәр бирәбез. Һәм безнең командада бүгенге көндә Татарстанның иң популяр блогерлары, Татарстандагы татар милләтен, татар мәдәниятен күрсәтә торган безнең Илнар Идрисов, Павел Александров, шулай ук безнең татар егетләре бар, монда блогерлары Ильяс Гадиловлар. Без күп бүген безнең мәгълүматта бер өлешебезгә килде. Блогерлык ул безнең эшебез, чөнки блогерлыкка мин бик күп вакыт сарыф итәм түгел инде. Бик күп вакыт үзелә итәм, чөнки без блогерлар телефонда постоянно утырабыз, безнең монтажда телефонда бит инде, сценарийларда бөтенсе телефонда, съемкада телефонда, безнең бөтен тормышыбыз шул телефонда. И шуңа күрә мин телефонда бик күп утырам. Бәйрәм, җыр, бию, төрле уеннар белән үрелеп барды. Майдан буш тормады. Лилия Хайруллина, юмор ustası Алмаз Хамзиннарның чыгышын халык бик тә ошатты. Yaşlıkımın en kaderli yakın dostlarına
Qora Şirme apaların birleştirilgan Mileshkay folklor ansambli kiş bo'yi jir suzdi. Beyramga Tatmediyaning Opas, Qoybish, Soba, Pitresh rayonlarındagi filiallari yetakchilari da chaqirilgan edi. Bugün Tireş rayonunda matbuatga donjirlana. Men özüm Qoybish rayonundan eligi bayramga oshqanib, şadlanıp keldim. Ne işin degende Qoybish bilan Tireş rayonlari ular 1991 yılda uyushdi. Şu yıllar içinde Tireş'i şu kadar tanımaslık bulup o'zgargan. Tireşi territoriyasına kelip kiruge, anın bir yağında otlar bik köp yürüyor. İkinci yağında igen basuları. Tireşi gazetesinin dostları bik köp iken. Mine olar bugün şu bazı gazete okuşlarını jiyip lotereya oynattılar. Bu da halkını yoratı, gazete okuşlarının sonunu arttırı maksatında işlenetirgen iş. Matbuatga yazılığız. Tireşi gazetesini yoratıp okuyağız. Matbuatsız halk, qora halk zoruna qira olmay. Qılğalıyla hem tuqayla tatar. Matbuatsız hiç de tura olmay. Ne bugün big motor bayram, Balandaş avulun eli birinci koruvum. Avul yerliginde, ondan sonra rayon gazetesi bile uzdurulgan şunday motor bayram. Bara Tileşi gazetesine tileşim kile umuşlar, okuşları köp olsun, onu yaratıp okusunlar, hem uzun ömürlü olsun. Tugarek oyunda şalgı bilen pişen şabu, qodak qağı, millik beylev kibik oyunlarga da keng maydan berildi. Sibir yarışında qatnaştım, hem de birinci orunu aldım. Men bu birinci orunu alganıma bik şad. Meni şu saytip hürmetleyen için kollektivga rahmet. Eligi millikler Soba rayonundagi qortlar yurtuna ketashak. Bulaklar ilashindi, buzov iyasine ketdi, quyanni da quvib tutdilar. Bayramni jirlab, biyib uzdirdilar tilashada. Ko'plarning shusha minutda Tilashi gazetasina yozlasi 2 yilga bo'yinda buzov o'tasi kelib qoldi.